Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Татарларда гаилә әгъзаларын төрле матур исемнәр белән атау киң таралган. Йортка килен кергәч, ул атамаларның саны тагын да арта. Кайнана сүзе кайын сүзеннән килеп чыкканмы? Бияна нәрсә дигәнне аңлата? Ни өчен кәҗә мал түгел, бажай туган түгел? Бүгенге тапшыруыбызда туганлык җепләре турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Кайнана хатынга карата ирнең әнисе, ягъни кайнана икенче әни дигән сүз. Рус телендә исә ул свекровь. Кайбер якларда бияна дигән сүзне дә кулланалар. Би өлеше бәк дигән сүздән алынган. Биләр шәһәрендә мәсәлән бәкләр яшәгән. Бияна хуҗабикә дигәнне аңлата. Кыз кеше бәккә кияүгә чыккач кына бикә була. Мәсәлән, Сөембикәнең исеме яшь чакта Сөем Тутай була, ә бәккә кияүгә чыккач ул бикә була. Халык арасында мондый сүзләр йөри. Кайын шырпысы бик тиз кабынып китә. Шуңа да кайнана сүзе кайын сүзеннән килеп чыккан. Кайнана сүзенең кайын агачына катнашы бармы, юкмы, анысы төгәл генә билгеле түгел. Кайбер филологлар фикеренчә, кайнана сүзнең тамырында кайын сүзе түгел, ә кан сүзе ята. Кан туган түгел дигәнне аңлата. Рифкат Әхмәтҗановның татар теленең этимологик сүзлегенә күз салсак, кайнана сүзе әбез, әшә, кайня сүзләренең аңлатмаларында очрый. Татарларда кайнана атамасына бәйле күп кенә мәкаль әйтемнәр дә бар. Кайнанасы нинди, килене шундый. Кызымның кайнанасы усал, үземнең киленем усал. Туганлыкны белдерүче терминнар турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Абыйның хатыны яки башка ир-ат туганның хатыны җиңги дип йөртелә. Ул шулай ук сөйләмдә дә, әдәби телдә дә, әле дә кулланылышта. Мәсәлән, Нур Гайсин әсәрендә Кишен Әхлия җиңги кунактан кайтып бездән ачкыч киреп алды. Җиңгинең ир-ат конверсивы жизни була. Жизни үзеңнән улырак апаның яки башка хатын-кыз туганның инде булган яки булачак ире. Яшь белән үзеңнән кечерәк жизнине кияү диләр. Жизни һәм җиңги төшенчәләренең аерым сүзләре күп телләрдә юк. Шунлыктан алар еш кына төрки телләрдән алыналар. Төрки телләрдә бу төшенчәләр ихтимал Кытай теле тәэсирендә барлыкка килгәндер. Ә хәзер килен һәм кияү сүзләре белән бәйле мәкаль әйтемнәрне барлап үтик. Яхшы килен үз кызыңнан яхшы, яхшы кияү үз улыңнан яхшы. Килен төшсә, төкле аягы белән төшсен. Кияүең көйсез булса, теш сызлавыннан яман булыр. Көзгә катык көмеш кашык кияүем белән кызыма, язга катык ярык кашык киленем белән улыма. Бажай, бажа сүзенең диалекталь формасы. Бажа сүзенең формулашуында хинт сүзенең дә тәэсире булгандыр. Татар теленең этимологик сүзлегендә бажа сүзе башта ирләргә түгел, хатын-кызларга караган һәм апсын мәгънәсендә булган дип язылган. Апсын ир туганнарның хатыннарының бер-берсенә эндәшү сүзен аңлата. Ягъни апа, җиңги, килен мәгънәсендә кулланыла. Кәҗә мал түгел, бажай туган түгел дип әйтү хатын-кызлар арасындагы тендәшлектән килеп чыккан булса кирәк. Яисә әлеге сүзләрне бажай белән дус булмаган кешеләр уйлап чыгарганнардыр. Татарларда онытылган күп кенә сүзләр төрки, үзбәк халыкларында саклана. Бездә племянник сүзен аңлаткан җәгән сүзе онытылды. Кызганыч ки, хәзерге көндә туганлык атамаларының барысы да безнең көн күрештә кулланылмый. Туганлык атамалары зур мәдәни күренеш һәм татарлыкны тотып тора торган чылбыр. Чөнки ул атамалар буыннарны бәйли. Буыннар үзара никадәр нык булса, милләт тә шул кадәр нык булыр. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сынгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.